Эфирда атна яңалыклары белән Әлфина Хуҗина, исәнмесез? Игътибарыгызга бу атнада булып узган хәбәрләрне тәкъдим итәбез. Сезнең алда баш иябез ветераннар. Алабугада сугыш ветераннарына юбилей медальләре тапшыра башладылар. Эшләсәң эшлә, эшләмәсәң юк. Намуссыз төзүчеләргә урын юк. Эшкә килүче табибларга, укытучыларга һәм аграрийларга җир бирәләр. Ә хәзер яңалыклар турында тулырак. Алабугада төзелеш объектларын график буенча вакытында тапшыра алмаган оешмаларны кабаттан төзелеш өлкәсенә кертмәячәкләр. Аларга карата шундый катгый таләп куела. Я вакытында тапшырасың, я инде икенче тапкыр әлеге оешма энә күзе аша үткәреләчәк. Ни өчен шәһәр җитәкчелеге шундый фикергә килгән? Толырак киләсе сюжетта. Менә бу йорт социаль ипотека программасы буенча нефтчеләр өчен төзелә. Йортны моннан 3 ел элек кулланышка тапшырырга тиеш булганнар. Тик менә төзүче оешма гына инде ничә тапкыр вәгъдә иткән вакытта җитешә алмый. 81 фатирның хуҗалары инде билгеле. Алар фатирны алуга 2017 елда рәсми рәвештә килешү төзегән. Район җитәкчелегенә халык мөрәҗәгатеннән соң әлеге мәсьәлә җитди контрольгә алынды. Бүгенге көндә инде яңадан ясалган инде графиклар подрядчикка инде 1 мартка куелган условиялар дип әйтгәндә бу шушы инде төзү бетерергә, полностью бастырырга һәм дә инде безнең кешеләрне инде ипотека түләүче кешеләрне инде шушы илләргә сдавать итеп кертергә инде. Әгәр дә шушы срокларга безнең инде подрядчик эшләп бетерә алмаган чиракта инде администрация ягыннан бик катгый таләпләр куелган. Без инде штрафны санкциялар принимать итәчәкбез һәм дә инде киләчәктә инде подрядчикларны сайлаганда бик жестко иттереп карашакбыз инде аларның эшләүләренә һәм дә инде үзләренә куелган сыйфатны вакытында тапшыру өчен. Төзелеш эшләре Ленин мәйданында да тоткарлана. Искәртик, ул уңайлы шәһәр мөхите Рәсәй күләм бәйгесендә җиңү яулаган иде. Әлеге максатларга Рәсәй төзелеш министрлыгыннан 50 миллион сум бүленеп бирелде. Проект буенча инде бу эшләр 31 декабрьдә тәмамланырга тиеш иде, әмма һаман да кызганычка каршы подрядчик, реставратор исемле организация вакытында бетерә алмады. Аны буенча инде шулай ук атна сайын штаблар үткәрелә. Хәзер инде бүгенге көндә куелган график, шушы график буенча алар 1 мартка барлык строительный монтажный эшләрне тәмамларга тиешләр һәм дә инде 1 майга инде без үзебезнең яктан җир эшләрен бетергә тиеш, үләннәрне чәчеп, газоннарны, агачларны утыртып, 9 майга бөтен эшләрне бетереп, без инде шушы паркны, Ленин паркын инде сдавать итәргә тиеш. Шулай итеп, яңа Ленин мәйданында яңа юллар, агач куаклар, балалар уен мәйданчыклары, утыргычлар һәм хәтта амфитеатрда барлыкка киләчәк. Әлфина Хуҗина, Айрат Шәгөлләмов, атна яңалыклары. Тыштан бинаны тышлыйлар, эчтә сантехника эшләрен башкаралар. Яңа мәктәпне кулланышка тапшыру өчен ярты еллап вакыт калып бара. Алабугада 1224 урынга исәпләнгән мәктәп төзелә. Ул яңа мәхәлләдә урнашкан. Төзелеш эшләре белән бергә мәктәптә эшләргә укытучыларны да җыялар. Объект мөһим һәм кирәкле. Алабуганың полингваль мәктәбе булачак. Төзелеш эшләре график буенча бара. Бүген төзелештә 210 кеше эшли. Кемдер бинаны җылыткыч белән тышлый, кемдер эштә электр утлары суза, сантехника куя. Хәзерге вакытта фасад эшләре башкаралар. Кровляны эшлибез и эштәге бөтен внутренний системаларны эшлибез. Сантехника, отопление, электриканы, слаботочка, вентиляцияны эшлибез. Төзелеш белән беррәттән яңа полингваль комплекста эшләү өчен укытучыларны да туплыйлар. Бүген 65 педагогның 56-сы билгеле. Бүгенге көндә башлангыч сыйныф укытучылары һәм 1 музыка укытучысы җитми. Билгеләп үтик, якын елларда Татарстанда 6 полингваль комплекс ачылачак. Монда белем бирү рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барылачак. Яңа мәгариф учреждениеләре Казан, Ярчаллы, Әлмәт, Түбән Кама һәм Алабуганы биләп алырга тиеш. Проект Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев контролендә. Яңа мәктәп ишекләрен быелның 1 сентябрендә ачачак. Яңа 2020-21 уку елында мәктәптә 900 алабугалы укый башлый. Шуның 500-е башлангыч сыйныф укучылары. Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Алабуга укытучылары, табиблары һәм аграрийларына бушлай җир кишәрлекләре бирә башлыйлар. Әлеге кешеләргә җир кишәрлекләре бирү тәртибе турында тиешле карарны район советының чираттагы утырышында кабул иттеләр.
Жер алучылар аны шәхси йорт төзелеше яки ярдәмчел хуҗалык алып бару өчен тота ала. Төп шарт Алабуга районы территориясендә даими яшәү урыны буенча теркәлгән булу. Әлеге чаралар Алабугада бу өлкәләрдә кадрлар кытлыгын киметү өчен кирәк. Аерым алганда район җитәкчелеге шулай итеп эшкә җәлеп итүчеләрне арттырырга өметләнә. Мисалга, хәзерге вакытта табиблар кытлыгы аеруча сизелә. Жылы кыш аркасында Рәсәйдә ширкиләр юкка чыгарга мөмкин. Татарстанда 4 аяклылар өчен кунакхана ачылды. Озын сүзнең кыскасы сәхифәсе белән чыгарылышны хезмәттәшем Гөлназ Гайни дәвам итә. Озын сүзнең кыскасы Әлфинә, жылы кыш аркасында Рәсәйдә ширкиләр юкка чыгарга мөмкин. Моның белән бергә елга балыклары да кимиячәк ди белгечләр. Жылы кышларда ширкиләр уяна да ашау таба алмыйча һәлак була ди. Ә мондый бөҗәкләр кайбер балыкларның туклану рационына керә. Гадәти ашамлыкның булмавы аларның үлүенә китерергә мөмкин. Моннан кала жылы кыш һәм явым-төшемнең аз булуы сазан, кәрәккә балык өчен куркыныч. Чөнки мисалга җәен мондый балыкларга салкын су кирәк. Рәсәйдә күбрәк Kia Rio машиналарын урлыйлар икән. Интернет чыганакларына караганда бу исемлектә шулай ук Kia Optima, Hyundai Solaris, Toyota Camry һәм Hyundai Sonata маркалары машиналары да бар. Соңгы 2 елда машина урлаучылар люкс автомобильләргә игътибар итә башлаган. Кагыйдә буларак, машинаны киләчәктә детальләп сату өчен урлыйлар. 2019 елда Рәсәйдә 20 меңгә якын машина урланган. Татарстанда 4 аяклылар өчен кунакхана ачылды. Казандагы кунакхана 50ләп эт һәм песине кабул итә ала. Бу җәнлекләргә хезмәтне мал табиблары күрсәтә. Алар өчен саф һавада йөрү урыны бар, төрле токымлы этләргә тренировка үткәрергә була. Эт песиләрне берәр кая ял итәргә киткәндә калдырып торырга мөмкин икән. Алабугалар Бөек Ватан сугышында катнашкан әтиләре, бабайлары, якыннары турында истәлекләре белән уртаклашуларын дәвам итә. Игътибарыгызга 75 ел җанда җиңү яши рубрикасы. Үземә дә шундай сюрприз дип әйтәм, шундай ни булып китте ул. Безнең бер гаиләдән 5 кеше катнашкан икән. Ил өчен җан биргән бабам, ирек таңы атканда, әткәм солдат улы булып үскән азат ватанда. Менә Гыйззәтуллин Гыйззатов Солтангәрәй абый. Ул 1918 елның 25 августында туган. Ул сөйләүләр буенча 36 елда армияга киткән. Армияга киткән һәм аның кайтырына 1 ел кала, аны отпускага кайтарганнар. Бу була 1940 ел. 40 елның җәе булырга тиеш. Шул вакытта ул кайта да әйтә, анда кычыккыч, күз ачкысыз ди, үлеш ди. Мен ди 2 көннән китәм ди. Отпускысы шул була инде. Шулай иттереп, аны тамакларын туйдырып, юындырып, шулай мен өйдә йокламыйм ди. Ишек алдында менә шушында гына йоклыйм ди. Аңа ишек алдында урын әзерләп бирәләр. Ул шунда 2 көн буе, 2 сутка буе бер дә уянмыйча йоклый. Һәм 2 суткадан соң турып, ярый мен киттем, бәлки кайтып булыр, бәлки юк дип, шулай иттереп китә Күкмарага поездга инде. Шулай иттереп ул сугышка китеп бара. 1 елдан соң соңгы хаты килә, Украинадан килә. Һәм инде шуннан соң аның хаты да юк, хәбәре дә юк. Бу хәбәрсез югалганнар исемлегендә, Солтангәрәй абый. Гыйззәтуллин Гыйззатов Мулла Нәгым абый. 1915 елда туган. Ул инде авылдан Тәкәнеш районы булып торган, безнең авыл Күкмара районы Түбәнске баш авылы. Тәкәнештән хәрби комиссариат, район хәрби комиссариатыннан китә, алалар аны сугышка. Сугышта була. Уланнан сугышта пулеметчы була инде. Сугыштан яраланып кайта.
Hem ol bizden bulan ayam abay Suslangir'da da bula. Anamın söyleyenlerini söyleyip bulmayın. Ol tarih boyunca Suslangir'nin indi lagerike bütün kişi bile onu söyleyip durup bulmayın. Oş tutkanlar ve kuatı cezalaganlar Amıldan ama bu avulda yaşadığında 1974 yılda öldü ol. Bu тоже etiyimnin abisi bulayında Nabiyullin Samat Nabiyulloviç. Bu benim eniyimnin etisi. Benim babay bula. Onun fotoğrafı yok. 1910 yılda tuğan. Ol soğuşqa Qozandan kiti. Qozandan olalar ana soğuşqa. Hem anın koyda nişik soğuşqanın biz bilmeybiz. Ol soğuşta ölgen. Garipov Feyzrahman Garipoviç. Bu benim ebinin, etiyimnin enisinin ugim olayı bula. Mine şulay itip olup terbiyelegenler indi ol ilki zamanda ol soğuş vakitte ağır zamanlar dip turmaganlar bitinde terbiyelegenler. Ol 1917 yılını tuğan. Hem soğuşqa alına. Soğuşta anın haberi de bir kelime biz habere kelime dip eytüde dürüst bulmaz. Bütün haberini de bilmeyiz. Tekşirge kerek, yürürge kerek, arxivlarga barırga kerek. Feyzrahman abay habersiz yoğalganlar isimliginde. Benim eti Güzzatov Hoşahmet Güzzatoviç. Ol 1926 yılda tuğan indi. Ol soğuş vakitinde verbavat etken dip söyleyler bitinde. Etini 17 yaşı tolgaç 1943 yılda Kemerovo zavoduna verbavat ettiler. Olarında stanokta işlilerinde stanokta snaryatlar türlü soğuş kerek yorakları ezirlep çıgaralar. Zavodda işlegen çağında kine ut süne. Ut sünede nişik kine sünse kinet şulay kobunup da gite olur. Hem şu vakitte etiyimnin on kolu kirip gite stanokka hem ol tirsekten üzüle. Etini soğuşqa yoraksız, işke yoraksız dep şulay tirip avulga koytarıp jiberelerinde üye koyta ol. Üye koytkaçta ol vakitta invalidimiz berilgen degen sözü var. Üçüncü grupa invalid berip koytarganlar degen. Lekin biz anın invalidimiz boyunca koyadır barıp nindedir ülgotlar olğanını da bilmeyiz. Nindedir anda onların ana subsidiya mı iliyanda okşamı tülengenin bilmeyiz. Şulay tirip avuldayındı ol ömür boyu kütü. Şulay oğa qaranda işledi. Qora avulda işledi. Etiyim 2001 yılının 16 mayında dünya koydu. Şulay itip mine şuşu tuğanlarımның etinin, oğuyның hem babaylarımның hatırda qoldırıp şulay ettirip söylevlerim onlarga dua bulup barıp yürüsün idi. Biz siz nemenge unutmalıyız. Ol yoldan yoğa gitken şaqta Toң jelinden tıman taraldı Avıl başındağı yaşnaratqa Otları da bit bırılıp qaradı
Быйыл бийик жеңүгө 75 жыл тула. Бу күн быйыл бийрәк тә улуг бәйрәм итеп билгеләп үтеләчәк. Еллар үткән саен ватаныбыз азатлыгын үз гомерләрендә аямыйча саклап калган ата-бабаларыбыз фронтта җиңү өчен ил кырларында көне төнгә ялгап эшләгән әбиләребез, яшүсмерләр фидакарлыгының кыйммәте арта барырга тиеш. Аларның батырлыгы халкыбыз күңелендә мәңге сакланыр. Алабугада җиңүнең 75 еллыгын билгеләп узуга әзерлек эшләре күптән башланды инде. Бүгенге көндә Алабугада Бөек Ватан сугышында катнашкан 26 ветеран, 2 Ленинград блокадасы кичерүчесе, 482 тыл хезмәтчәне һәм 3404 сугыш чоры баласы гомер кичерә. Аларның тормыш көнкүреше, пенсия белән тәэмин итү һәм медицина хезмәте күрсәтү мәсьәләләре, башка ихтыяҗлары һәрвакыт даими игътибар үзәгендә. Һәр ветеранга җитәкче, депутат, эшмәкәрләр, социаль һәм медицина хезмәткәрләре беркетелгән. Шәһәрдә ветераннарның социаль һәм көнкүреш проблемаларын хәл итү буенча комиссия төзелгән. Хәзерге вакытта 16 ветеран шул исәптән ялгыз тыл хезмәткәренең фатирына ремонт ясарга кирәк. Шәһәр урамнарын Бөек Ватан сугышы ветераннары портретлары төшерелгән баннерлар бизәячәк. Аларның саны 28 була. Моннан кала шәһәрне җиңү символы төшерелгән рәсемнәр бизәячәк. Арт-объектлар куелачак. Алабуганың сугыш ветераннарына юбилей медальләре бирә башладылар. Иң беренче булып җиңүнең 75 еллыгына багышланган медальне Алабуганың мөхтәрәм кешесе Мулла Нәҗиповка тапшырдылар. Тантаналы бүләкләү ветеранның өендә узды. Мондый кеше турында утны, суны кичкән кеше диләр. Бөек Ватан сугышы ветераны Кызыл Йолдыз ордены иясе Мулла Нәҗиповка бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган юбилей медале тапшырылды. Мулла аганы котлап район җитәкчелеге Рөстәм Нуриев, Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова килгән иде. Менә бу юбилейный медаль. 75-летию. 75 еллыкка. 75 еллыкка. Рахмат, Спасибо. Синең инде монда җитәрлек, но анда көтүгә әле ул салтана. әле бөтенесе сыймаган. Мулла Нәҗипов 1940 елда армиягә алына, 1941 елны сугышка алына, Румыния чигенә җибәрәләр. Сугышта шофер була, үзенең машинасында ире калибрлы пулемет йөртә. Үзем бик хәйләкәр һәм оста кеше мин. Шулай булмасам, сугыштан исән кайтмас идем ди ул. Курская дуа беткәч, андан соң безне җибәрде Белорусскиягә. Белорусскиядә 4 ай булдык. Андан соң Польша, Киев. Шундан барып килдек Польшага. Людям Варшава. Бер Россия чыгып куйдым. Мин машинада сидерем уже, начальник штабына йөртәм. Вилистә, американский Вилистә. Опять звонитель. Бардым, опять чыгып киткәнне беләм, күпердә. Я больше белмим. Ранение. Я ранение, менә. Сугыш турында сөйләгәндә туганнарын искә ала. Бер гаиләдән 7 егет сугышка китә. 4-се әйләнеп кайтмый. Ана Гали Хасан, Хусейн, Тимирхан. Үзләр дүртәү әтибездән 7 бала бирде сугышка. 4-се үлде, 3-се кайтты. Алар телендә булган әриме? Менә шунда Карпатка чыгып качмакчы булганнар. Менә Гали Хасан шунда бетә. Аның иптәше Муртака була. Аңар да әйтә, әйдә безгә иярәсең беде. Юк, мен иярмыйм. Ана ул әйтә. Гали менә шунда Карпатка чыккан вакытта эткә талатып үтерделәр анда. Җәди атып үтерделәр. Мулла Нәҗипов Белоруссияны уза, Курск дугасын, Варшаваны уза. Яшидем, сугыштан курыкмадым дип искә ала ул. Җиңү көнен Германиядә каршы ала. Башы бик каты яралана. Күзем 10 ай буе күрмәде ди ул. Туган авылда 1947 елда кайта. Гомере буе машинада эшли. Костюмындагы медальләре 40-ка җыела. Әмма ләкин шын медальләрем минем горурлыгым ди. Кызыл Йолдыз ордены, батырлык өчен медаль, 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены. Без сезнең алда баш иябез, Мулла абый. Әлфинә Хушина, Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Утны суны кичкән, аш ялангач, көн-төн эштә булганнар. Бүген инде алар апык яулыклы әбиләр, ак сакаллы бабайлар. Сүзебез Алабуганың өлкән яшьтәге кешеләре турында.
Аларның һәрберсе турында китап язарлык. Тәгъзимә Әхмәтова да шундыйларның берсе. Тәгъзимә апа Әхмәтова моннан 90 ел элек Мамадыш районы Шәтче авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә дөньяга туа. Авыр еллар чоры. Башкалардан азрак хәллерәк булгангамы, кулак дигән сүзләр аларның гаиләсенә дә кагыла. Йортларын тартып алалар, әмма бәхеткәме сөргенгә сөрмиләр. Туган җирләрендә кала алар. Сугыш башланганда Тәгъзимә апага 11 яшь була. Олалар белән беррәттән эшли ул. Урманда кисә, пишәндә чаба, ындырда эшли, җир сукалый. Ә кичләрен хатын-кызлар белән бергәләп фронттагы солдатларга оек башлар һәм бияләйләр бәйлиләр. 20 яшендә кияүгә чыгып Алабугага яшәргә күченеп килә. Бүген ул бәхетле, ак яулыклы әби. Балалары, оныклары һәм дә оныкшыклары янәшәсендә. Сезне администрация исеменнән, безнең президент исеменнән, глава исеменнән, Владимир Владимирович исеменнән сезне котлыйбыз, сезнең юбилейгыз белән. Озын гомер сезгә, матур шулай тормыш итәргә, сезнең балаларыгыз белән, күршеләрегез белән һәм авырмыйча гына матур иттереп, тагын 100 яшькә хәтле яшәргә. Шушы көннәрдә Тәгъзимә апа 90 яшьлек юбилеен билгеләп узды. Түгәрәк, мул өстәл балалары янәшәсендә. Улларыма җыйып алдым тары үләне бетнек мин ул вакытта уртадыр инде, шуннан килеп чыга ул. Ходаем сорыйм синнән. Тәгъзимә апа бүген дә тик утырмый, бигрәк тә шигырьләр ярата инде. Үзе дә каләм тибрәтә. Бар бит шундый кешеләр, эшләмичә генә байылар, безнең ише түбән халыкларына күз астыннан гына карыйлар. Ә без исә Тәгъзимә апага исәнлек, саулык телибез. Сездәй тәҗрибәле, ак яулыклы апалар булганда безнең күңелләр тыныч әле. Әлфинә Хуҗина, Михаил Флатов, атна яңалыклары. Үз йортыңны саклау тәүге бурыч, аны үтәү һәркем өчен намус эше. 20 февраль көчле рухлы, батыр, кыю кешеләр бәйрәме ул. Әлеге бәйрәм тарихыбызда гаять үзенчәлекле. Biz туган илебезне саклаган һәм саклауны дәвам итүче хәрбиләргә хөрмәт һәм шиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз. Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22. Tatar
Россия.